Соңгы вакытта әлеге авыллар хакында күп сөйләдек, күрсәттек. Тик бердәмлек, шәхси үрнәк хакында җиткерү бер кашанда артык булмас. Бу Каракүл авылының 360 еллыгы уңаеннан килгән вакытта әзерләнгән видеоязма. Алдыбызда янгыннан хуҗалыклары тулысы белән янып беткән. Тик туган җирен ташлау турында уйлап та карамаган Кенжетаевлар гаиләсе. Алар инде йортларын яшәрлек итеп җиткергән. Әйтегез әле, бүген ничек яшисез? Бик яхшы. Яхшы яшәйбез. Менә йортны кемнәр салышты? Үзегез салдыгызмы? Зур рәхмәт кылышлар без. Үзегез салдыгыз. Үзебез салдык. Энем булышты, Екатеринбургта энем торады. Ага. Энем бер ай отпуска алып, ул булышты. Әсләм кияү булышты, Үләнгүл авылда торады. Туганнар без Туганнар булышты, барысы да. Бер айның эчендә салдык. Авылыбызның инде безнеңгә матур җирдә урнашкан бейек, түвәрәк ягыбызда агачлар үсә. Матур, авылыбыз матур, яратабыз авылыбызны. Китәсегез килмәде. Шуның өчен менә без монда яңаданнан өй салдык. Өй салу инде уңай түгел. Өй салу өчен кул эшен белергә кирәк. Менә киләчәктә нинди планнарыгыз сезнең? Яшәйбез булай. Авылда яшисез. Мал, пастук көтүләр, балык, курган, природа, бала, халык, келтирекләр. Нан да жайтлар, магазин бар, Аллага шөкер. Авылда нәкъ менә кул эшен белгән халык гомер итә. Тарихына килгәндә, алар Бохарадан күчкән ислам динен таратучылар нәселенең дәвамчылары. Алар Төркиянең Бөгүрөдүлек авылын да булдыручылар. Бу хакта җиткергән идек инде. Көчле булдыклылар. Җәйбез бик авыр җәй үткәрдек. Без инде килде безгә бәла, без инде кайгы дип әйтәсем килми, хәсрәт дип әйтсәк дә, килде ул безгә 6 май көнне. Менә аңа 4 ай булды бу хәлләргә, ләкин безнең халык югалып калмады. Югалып калмыйча 1-2 көннән соң төзү, йортлар төзү, уйлар, планлар корып, һәм шуны тормышка ашыруны ният итеп, Аллага тапшырып эшебезне башлап, бүгенге көндә без менә шушы көнгә, әгәр дә йортларыбыз булмаса, без бүгенге көнгә хәтле шулай җитә алмаган булдык бәйрәмебезгә. Ул бик бәйрәмне без менә шушы янгынга хәтле планлаштырган идек бит. Авылны Былай гына дип әйтеп булмый бит, 360 ел шундый авыллар Рәсәйдә бит күптә түгел, инде баралар әлбәттә. Ләкин шушы зур тарихлы авылыбызны ул бәләкәй булса да, ләкин менә шушы Каракүлле исеме белән матур әйме, зур тарихлы, Бохаралы, татарлы авылыбызны без Аллага шөкер саклап калдык. Бүгенге көндә 8 йортыбыз торды, 8 йортта яшиләр. Тагын 2 йортыбыз төзеләчәк. Янган соң аларга урынына менәкә җыйнап акча бирделәр, төрле җирләрдән, Казаннан да, Төркиядән дә, башка авыл, күрше авыллардан да җыйналды. Андыйлардан инде акча биргән соң, һәркем үзенә өй сала башлады. Менә хәзер ул баштан Каракүл авылы өйләр бөтенләй яңарып калган. Киләчәктә авылыгызны нинди итеп күрәсегез килә? Киләчәктә тагы да килеп, моннан да матуррак булып яшәүләрен теләйбез инде. Амин. Шын көчле бердәм гаиләләр гомер итә Каракүлдә. 10 хуҗалык янып бетте. Берсе дә авылларын ташлап китмәде. Кабат йортларын торгызып яшиләр. Рәхмәт аларга. Сәяхәтебез барышында Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев барлык гаиләләргә дә истәлекле бүләк тапшырды. Шамаил һәм Коръән. Алар һәр татар гаиләсендә булырга тиеш. 6 балам бар, алхамдулилlah, ярай тисәм сау булың. Ләйсәнә Сидретдинова, татарлар, Каракүл авылы, Омск өлкәсе.